Сәлам дуслар! Эфирда музыкаль бейіклі хит парады һәм мин аның алып баручысы Ранил Нуриев. Узган атна эчендә безнең көчле унлыкта байтак кына үзгәрешләр булды. Әлеге үзгәрешләрне без тапшыру дәвамында ачыкларбыз. Бүгенге чыгарылышның темасы бик фәлсәфи. Без сезнең белән популярлык казанган татар эстрадасының якты йолдызларының уңыш серен ачыкларбыз. Аннан башка музыкаль бейекле хит парадының резидентлары яшь башкаручыларга нинди киңәш бирәләр икән, шуның хакта белербез. Игътибар экраннарга без башлыйбыз. Эстрадабызда кабатланмас тавышыннан тыш пластикасы һәм биюләре белән популярлык яулаган җырчы Индива хит парадыбызны бүген ачып җибәрә. TMTV каналының рейтинглары буенча ул бүген 10-нчы позицияне яулый һәм кагыйдәләр буенча кызганычка каршы хит парадтан төшеп кала. Индиваны алдагы тапшыруларда әле күрербез дигән ышаныч белән җепләре сүтелә җырын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлабыз. Бәлки гел булып, хуш исле гел булып үсәрмен мин. Бәхеткә төреп җылы сулар сибеп үстер мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин. Син генә җакар миңа тимә, канатларың каерыла кинә. Сөю җепләре хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп тылсымлы чишмә. Яныма килеп, аңа күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттелә, җепләре сүттелә, җепләре сүттелә. Хәзер, кадерле тамашачылар, минем өчен икеләтә куанычлы вакыйга. Чөнки әлеге минутта музыкаль бейеклек хит парадына икенче тапкыр көч сынашырга керәм мин, Ранил Нуриев. Тапшыруда җырым нинди бейекләргә ирешер икәне әлегә минем өчен дә бик зур сер. Үземнең син дип исемләнгән җырымны сезгә тәкъдим итә алуыма мин бик шатмын. Рәхим итеп тыңлагыз. Минем өчен әллә ниләр эшлисең, миңа ни кирәген син бит белмисең. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин син күктә булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Килерсең мәхәббәт җилкәне белән, яхшылык һәр вакыт җиңгәнен беләм.
Эстрадабызның мэтры берничә атна рәттән лидерлар рәтендә булган Айдар Галимов никтер позицияләрен бирешә башлады. Узган атнада 4-нче урынны яулаган Айдар әфәнде бүген 9-нчы позициягә төшә. Шуңа карамастан алдагы тапшыруларда без аны янәдән лидерлар рәтендә күрербез дип ышанып калабыз. Йөрәк бит яшь әле. Искән җилдәй гомер үтә көйә без шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Китә көннәр килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Байлык түгел бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә ошмаслык булсын түккән көчләрең. Алсын җирдә матур эшләрең. Китә көннәр килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китә көннәр килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Киләсе резидентыбыз Илдар Әхмәтов нәрсәдә ул уңыш сыры сорауына җавап бирер алдыннан бүгенге көндәме әллә инде 10 ел элекме дип ачыклык кертте. Чөнки җырчының сүзе буенча ул зур сәхнәгә аяк баса башлаганда иң беренче урында талант булган. Хәзер исә беренче урында акча. Сер түгел бит инде. Безнең заманда күп әйберне акча хәл итә. Бу әлбәттә күңелсез күренеш ди Илдар. Яшь башкаручыларга аеруча җырчы егетләргә аның бер генә киңәше бар. Ялагайланып йөрмәгез, ир-егет булып калыгыз. Илдар Әхмәтов бүген 8-нче урында.
izlep yolga çıktım. Min basmagan sokma kalmadı. Көп жерлерге алып барды юллар, бары сиңа алып бармады. Барган сайын ызын аягара, көпме юллар инде урады. Барып жетпес юллар булмый дилер, сиңа барып жетип булмады. Барган сайын ызын аягара, көпме юллар инде урады. Barıp gitmez yollar bulmaydılar, sina barıp gitip bulmadı. Gider yollar tez aşılgan idi, geri qaytar yolunu tapmadı. Sina taba karşı kelgen şakta, sen kol siltep artqa atladı. Bargan sayın ızın ayara, köpme yollar indi uğradı. Gitmez yollar bulmaydılar, sina barıp жетip bulmadı. Bargan sayın ızın ayara, köpme yollar indi uğradı. Barıp жетmez yollar bulmaydılar, sina barıp жетip bulmadı. Барган юлда гел каршылык, кызыл утлар яна һәр вакыт. Язмыш аты синең тукталышны, узып китә булмый туктатып. Барган сайын ызын аягара, күпме юллар инде урады. Барып жетмәс юллар булмый диләр, сиңа барып жетип булмады. Барган сайын ызын аягара, көпме юллар инде урады. Барып жетмәс юллар булмый диләр, сиңа барып жетип булмады. Барып жетмәс юллар булмый диләр, сиңа барып жетип булмады. Минем уңышымның бер сире дә юк. Бары тик гади тырышлык, диде Алсу Әбелханова. Аның өчен беренче урында хыял. Мин һәр чак үзем өчен максатлар куям һәм әкренләп, адым сайын аларга Аллага шөкер ирешәм. Иң мөһиме, кыенлыклар булганда хыялыңны, максатыңны кире какмаска дип өстәде ул. Алсу Әбелханова бүген 7нче урында. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шутканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Эндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Эндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым.
Язмышлар сулыға, ятларға юлыға, үкенеш яндыра бәғірне. Сукмаклар шуалган, адресылар югалган, йөрәккә бары син кадерле. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта. Сукмаклар шуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта. Сукмаклар шуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Сукмаклар шуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шытканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшеп зарыгам, кайда син, тиң ярым. Сукмаклар шуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Өндәшеп зарыгам, кайда син, тиң ярым. Сукмаклар шуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Сукмаклар шуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Хәзер сүз татар эстрадасының энерджайзеры Мөнир Рахмаев турында. Җырчының уңыш сере максатчанлыкта. Хыялың максатың бар икән, бер кешене дә тыңлама. Тәнкыйтьләүчеләр күп булыр ул, дип өстәде Мөнир. Аның фикере буенча, хәзер яшь башкаручыларга сәхнәгә чыгар өчен я акча кирәк, я диңгезне кичердәй, йолдызларга менердәй теләк һәм талант иясе булырга кирәк. Яшьлек тавышы тапшыруның алып барышчысы буларак, ул яңа гына сәхнәгә аяк баскан башкаручыларга киләсе киңәшләр бирде. Беренчедән, үз тембрыңны һәм образыңны табырга. Образың юк икән, өйдә тик кенә чәй эчеп утыр, ди Мөнир. Һәм бер кеше дә синең уңышыңа ышанмаса да, хыялыңнан бер кайчан да арынмаска. Максатчан Мөнир Рахмаев үзенең позитив клипы белән сезнең экраннарыгызда. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га йөрәк калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га йөрәк калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шаулы дәртә яшьлегемне
Зәйнәп Фәрхетдинова өчен уңышның сире бар эшеңне яратып эшләүдә һәм үзеңне жәлләмәүдә. Соң арада акчасы булган теләсә кем сәхнәгә менә алу аның өчен күңелсез күренеш. Сәхнә бит ул үзе бер биек пьедестал. Анда булай гына үзеңне күрсәтер өчен менәргә ярамый. Үзеңне урамда да күрсәтергә мөмкин ди Зәйнәп ханым. Ә яшь башкаручыларга килгәндә аларга кабатланмасыннар иде, үзенчәлекле булсыннар иде дигән теләктә калды эстрадабызның мөхтәрәм җырчысы. Yokka koydum elimine Sağındırgan şiddet gül yürü Hatireler uyan kardı kırıktan Ballaşalım şığa yegeri Yiyenkiler aman şuli Kışıkanlar fama şuğuyken Kırşılarga selam birim desem Kimler isen kimler yok iken İzlerimni saklayıp buyları Bu sıkmaktan urdek baskıldım Eremede bürügenler ezdim Basmalarga basıp geriyordum İyenkiler aman şuligenler Kışıktanlar aman şuligen Körşülerge selam birim desem Kimler isen kimler yok iken Türünde minutırtan sirin Serin saklı başka berevnin Yakınlarım mini yoksanlar Kiyelgi şiddet yerine Yiyenkiler aman şuligenler Kışıkanlar aman şuligen Kırşılarga selam birim desem Kimler isen kimler yok iken Tugan yakka kayttım elimine Uramlardan katka turadım Balaşağım yerde arttan kalmay Oğul hatirine uralım Yiyenkiler aman şuli
Kimler isen kimler yok iken Kimler isen kimler yok iken 5-нче позицияда булган Зәйнәп Фәрхетдинова җырчыларда үзенчәлек сыйфатларын ярата дип берничә мизгеллек сезгә сөйләп узган идем. 4-нче урын иясе Ләйсән Гимаеваның фикере буенча, аның уңыш сыры нәкъ башка артистларны кабатламауда, үз образыңны саклап калуда. Аннан тыш, уңышка ирешер өчен тырышлык, үҗәтлек, әлбәттә тавыш һәм матурлык кирәк. Әлбәттә, акча булу да зур роль башкара, ләкин халыкны алдап булмый шул диде Ләйсән. Һәм тормыш иптәше Булат Бәйрәмовның сүзләрен әйтте. Булдыксызлыклар былай да чыгачак, талантлыларга ярдәм кирәк. Сөюнең нурласын, татласын, жылысын, тик синең қойныңда татыдым. Тормышым түгәрәк, мин анда күбәләк, син шәшкәм гөлемнең алтыны. Иңеңә сарылам, сагыштан арынам, ышыгым өйрмә буранда. Янадыр ялдыра, көннән көн яктыра, мәхәббәт йылдызым син барган. Бар иткән барым син, гомерлек ярым син, табылган зиннәтле табышым. Язларым булгансың, наз булып тулгансың, син минең сөюле язмышым. Авырлык килгәндә, башымны игәндә, тоямын янымда терәгем. Күңелдән уелмас, җанымнан җуелмас, күкләрнең син алып бүләгем. Бар иткән барым син, гомерлек ярым син, табылган зиннәтле табышым. Язларым булган
инде кадерле дуслар, лидерлар өчлегенә дә килеп җиттек. Һәм 3нче урында безнең гомер үтсә дә җыры белән Рафаэль Латыйпов. Аны әлеге вакыйга белән чын күңелдән тәбрик итәбез һәм клибын карыйбыз. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min gaşıkmın Gaşık yüzüne Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Şeşlerime ak düşer Yıl ötken sayın Birge canım yeşikşe Ömrünün melin Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü süyen Vartlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Turmuşumuzun bizim suyu yaltını Yep yeşerli günler Bakıp dügelimi Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü süyen Vartlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Бу атнада көмеш медальгә лайык булучы резидентыбыз Эльвинаның фикере буенча, уңышка ирешер өчен тырышлык, үҗәтлек һәм аралаша белү кирәк. Гомумән, Эльвина әлеге профессияны сайларга җыенган яшь башкаручыларга уйлап эшләргә киңәш итә, аеруча кызларга. Җырлап йөрү читтән генә җиңел кебек тоела. Экранда күргән матур тормыш сурәтенә алданмагыз. Чынчылыкта ул бик тә авыр профессия. Икеләтә авыр, әгәр дә син хатын-кыз булсаң дип сөйләде Эльвина. Аның сүзе буенча, һәр җырчы кызга берәр кайчан гаилә һәм иҗат арасында сайларга кирәк булачак. Һәм монда иң мөһиме ялгышмаска. Бу ике өлкә арасында гармония таба алырга. Taktadın güllerini
Язлар күленә төшерде, Үздең бите бәгыры, Белмәдең кадыры, Ялганны мин әле төшендем. Таңнарым аталмай, төннәрем үталмай, Җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем өшіді, ни булды төшендер, Нишләттең син мине хыянәт. Хыянәт камчысы, сөюнең каршысы, әйләнде мәхәббәт карабы. Яшәвем язларсыз, кичләрем назларсыз, ялгызлык шәшемне тарады. Таңнарым аталмай, төннәрем үталмай, Җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем өшіді, ни булды төшендер, Нишләттең син мине хыянәт. Таңнарым аталмай, төннәрем үталмай, Җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем өшіді, ни булды төшендер, Нишләттең син мине хыянәт. Яшеннең утлары кадалды, укылары, Ялганның ачысы яманды. Язмышлар учагы, салкындыр кышагы, Ялгызым янарга калганды. Таңнарым аталмай, төннәрем үталмай, Җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем өшіді, ни булды төшендер, Нишләттең син мине хыянәт. Таңнарым аталмай, төннәрем үталмай, Җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем өшіді, ни булды төшендер, Нишләттең син мине хыянәт. Тәннәрем өшіді, ни булды төшендер, Нишләттең син мине. Бүгінгі шығарылышта бірінші орынны яулаган Ландыш Нигъматҗанова өчен уңыш сире зур теләккә нигезләнгән. Теләгең зур булса, бер нәрсәдә хыялың чынга ашуга комачаулый алмаячак ди ул. Киңәшләргә килгәндә Ландыш бер кешегә дә киңәш бирергә җыенмый. Мин гомумән киңәшләр яратмыйм. Аларны бары тик әти-әни генә бирә ала дип сөйләде Ландыш. Ул бүген хит парадыбызның беренче урынын яулый. Котлыйбыз.
Шулай итеп, дуслар, бу атнаның унлыгын бергәләп билгеләдек. Киләсе атнада якшәмбе кичке сәгать 6-да мин Ранил Нуриев сезне TMTV каналында көтеп калам. Хыялларыгызны чынга ашырыгыз, уңышларга ирешегез дигән теләктә мин сезнең белән сау булашам. Барыгызга да бәхет телим, барыгызга да уңышлар. Пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.